салуның ниye бар, мутлисы да шутлисы дилер. Бу дөрестән дә шулай микән? Башваткыч тапшыруында белербез. Исәнмесез, кадерле кунаклар, мөхтәрәм тамашачылар? Бүген башваткыч тапшыруда кунакта төзүчеләр үзләре белән сезне таныштырыйм әле. Беренче кунагыбыз прораб Илшат Сибгатуллин. Икенче уенчыбыз проектлаучы Миләүшә Зайнуллина. Һәм инде өченче катнашучыбыз төзүче, агач остасы Алмаз Галәветдинов. Егетләр, кызлар, башваткыч уенын башлап җибәрбез, тик шулай да уенны башлап җибәргәнче, аның кагыйдәләре белән сезне таныштырып узыйм әле. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгар. Шакмакларга күреп торасыз 21 сорауның җавабы яшерелгән. Соравын мин бирәм, җавабын сез яңгыратасыз. Һәрбер дөрес җавап өчен мин сезгә 1 балл тапшырачакмын. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, башваткыч уенында бер авыр сорауда килеп чыгарга мөмкин. Бу авыр сорауның җавабын табасыз икән, мин сезгә 2 балл тапшырачакмын. Башваткыч уеныбызның бик үзенчәлекле тапшыру. Бу уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик матур һәм истәлекле бүләк-бүләк кайтып китәчәк, Алла бирсә. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә уеныбызның иң азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Инде җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына дөрес итеп җавап яңгыратасыз икән, супер бүләк Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән автомобиль сезнең якларга җилдерәчәк. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Үстән аска беренче сан 4 хәрефтән торган сүз. Табышмага әйтермен, җавабын табырга кирәк булыр. Яз килсә киенә, көз килсә шишенә. Нәрсә бу? Яз килсә киенә, Алмаз? Яфрак. Бу очракта җавап дөрес түгел, чөнки безнең шакмаклар саны 4 генә. Төймәгә басты, тагын бер җавап яңгырат, Алмаз. Агач. Агач, әлбәттә. Яз килсә киенә, көз килсә шишенә. Җавабы дөрес, Гырба. Йорт салу өчен менә нинди агач кулайрак, нинди агачны куллансаң шәбрәк була. Һәм гомумән безнең менә үзебездә төзелеш материаллары буенча вазгыять ничегрәк? Материаллар бармы? Үзебездә җитештереләме? Иләрне күбрәк нарат агачынан салалар инде. Инде ул борынгыдан килгән. Булай агач белән, Аллага шөкер, проблема юк. Без битеннән чит илдән алып килмәйбез, үзебездә үсә. Урман үзебездә бит инде. Урман үзебездә. Төзелеш эше барып торсын, агачларыбыз үсеп торсын, гомумән материал үзебездә гел җитәрлек булсын дип телик әле. Алга барыбыз чираттагы сорау сулдан уңга икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Татар халкында менә нәрсә боткасы дип аталган гореф-гадәт яшәп килә. Бу йорт салу белән бәйле. Нигез түгелме? Менә Миләүшә теге түгелме дигәне кирәк түгел. Әйе, тимәгә бастыгыз, җавапны яңгыраттыгыз һәм җавабы нигез. Нигез боткасы дип йөртелә, җавап дөрес. Бергә. Үзегезнең якта мондый йола бармы? Үткәреләме ул? Мин ул йоланы ишетеп кенә беләм. Ишетеп кенә беләсез. Ярар, үзегез кайсы яктансыз? Мин үзем Башкортстан тарафларыннан. Менә төзелеш өлкәсенә ничек килеп чыктыгыз? Гомумән Татарстанга ничек килеп чыктыгыз сез? Татарстанга мин Казанга гашык булу сәбәпле килеп чыктым. Казан шәһәрен бик укыган чакта да килеп күргән бар иде. Шул Казан шәһәренә шәһәр бик ошады һәм төзелеш өлкәсенә теләк күптән бар иде. Минем уку йорты тәмамлавым беренчесе педагогия килияте булды, икенчесе филология факультеты Башкортстан дәүләт университетында. Һәм инде мин читтән торып, үзем Самара төзелеш академиясендә укып чыктым. Инженер-строитель булып чыктым. Нишләп укытучы булмадыгыз? Сезнең бит инде беренче һөнәр буенча укытучы кеше. Дөресен әйткәндә, әнием теләде минем ул һөнәрне алуымны. Әйе. Инде минем үземнең кичә чактан ук күңелдә калган, әнием укытучы булгач, ул менә кичкә хәтле мәктәптән кайтмый, без бер үзебез өйдә бикле ятабыз, көтәбез аны, аш ялангач дигән кебек. Ул гел эштә, ул гел мәктәптә иде. Һәм миңа шул хәтле мәктәптә эшләү
авыр. Бер кебек тоелды. Шуңа күрә мин ничектер читләштем ул эштән. Башка юнәлешне Башка юнәлеш сайладым. Әйе. Берничә төрле һөнәр булса да, үз юнәлешегезне тапкансыз, үз юнәлешегезне сайлагансыз. Менә бу сайлаган эшегездә, хезмәтегездә яңа үрләр, зур уңышлар насыйп булсын дип телик әле. Рәхмәт. Алга барабыз. Чираттагы сорау үстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Хан, патша йорты бер сүз белән атала. Илшат, Сарай. сарай дип атала. Патша йорты, сарай. Җавап дөрес. Безнең бит инде халкыбызда шундый сүз бар, ир кеше инде ул йорт салырга, агач утыртырга, малай үстергә тиеш диләр. Буларның кайсыларын эшләргә өлгердегез, кайсыларын үтәдегез инде? Гомумән төзелеш өлкәсендә булгач йорт салынгандыр инде. Әлхәмдүлилләх, буларның барысында эшләгән дип әйтеп була. Менә бит. Йортын да салдык, Аллага шөкер. Малай да туды, 2 кыздансын. Аллага шөкер. Көтелгән малай булды да. Агачлар инде алар утыртылды инде. Балачактан алып бит инде һәр вакыт утыртып агачларны әле утыртабыз. Ел саен менә алмагачын да утыртабыз. Быел да утыртырга ниятләп торабыз, Алла теләсә. Илшат, үзегез кайсы яклардансыз? Үзем мин тумышым белән Чүпрәле районы Кечечен авылыннан. Кечеченнән. Миләүшә кебек, мин дә башта укытучы укырга кертем. Укыган вакыт тук менә шул күңел стройкага таба тартты инде. Киттем шунда кереп, эшләргә тотындым. Төзелеш өлкәсендә эши ул эш. Сез инде укытучы һөнәрен алдым дидегез. Кайсы уку йортын тәмамладыгыз сез, сер булмаса? Мин Татар дәүләт гуманитар педагогик университетын тәмамладым. Белгечлек инде мин инглиз теле укытучысы буларак. Димәк, сез чит телдә дә сөйләшәсез, чит ил белән дә хезмәттәшлек итәргә мөмкинлек бар дигәнсез. Әзрәк кенә. Әз генә. Шулай да бит инде менә төзелеш өлкәсенә кирип киткәнсез. Алга таба, димәк, белем алу дәвам ителде. Белемне инде без эштә һәр вакыт алабыз, төрле семинарларга йөрибез. Төрле белем күтәрү, квалификация күтәрү курсларына йөрибез. Алга таба да шушы эшегезне дәвам итәргә насыйп булсын, яңа йортлар төзергә насыйп булсын, һәм гомумән халкыбызны куандырып яшәгез. Алга барып җегетләр, кызлар, чираттагы сорау сулдан оңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бурадагы үзара тоташкан 4 бүрәнә рәте. Бер сүз белән атап йөртелә ул. Теге, менә бура ничә нәрсәле дип сөйләшәбез? Урыстасын беләбез инде, татарчасын. Урысчасы ничек? Венец. Так, татарча бер матур сүзе бар аның. Тел эшендә җир инде. Ие, таныш сүз. Заны беләсез. Илшат әфәнде? Ниргә. Ниргә диләр. Әйе, 7 ниргәле бура, 3 ниргәле. 9 ниргәле дип. Ниргә, җавабы дөрес. Алмаз, синең белән дә сөйләшеп алдык инде. Син үзең кайсы яклардан? Үзем Казанда туганмын. Кичкенә чактан ук авылда үстем инде. Арша районында, менә дәвәти минем балта стасы булган инде. И әти һаман сайын агач белән эшләгән. Мин шуны кичкенә вакыттан күреп инде, менә шуңа тартылган инде. Минем гел күңелдә бар иде инде ул. Кичкенә вакытта кимәләр ясап, әтиялары ясап, шулай иттереп, аннары берсендә шуплыкта фанер табып, гитара да ясаган идем. Хәтта. Ну, только уйнамады, конечно. Вот, ну, ясап карадым. Мин дә әйтергә уттым бит әле. Мин дә кичкенә вакытта бик каты гашык итеп синтезаторга, агачлар синтезатор ясаган идем. Агачлар хәтта. Әйе, шулай уйнарлык синтезатор булмаган, ләкин кыяфәтен китерә иде инде. Музыканы каузып куеп, кассетада тегелек кассетларда. О, хайран хыялы җегетләр булган яшьлектә. Менә шулай иттереп күңелдә калды. Институтны бетергәч, төзелеш буенча бармадым мин. Барыбер менә күңел тарты да, и менә шул төзелешкә кирип киттем. Кайсы уку йортында укыдыгыз сез? Мин авиационный институтны бетердем. Инженер. Ну, барыбер менә эш буенча бик кирәкле, бар теге сопротивление материалов дигән дәресләр бар иде безнең. Бар бушка укымаган дип әйтүем инде. Яхшы егетләр, кызлар, инде бик матур гына дәвам итәбез тапшыруыбызны. Чираттагы сорау. Үстән аска 4нче сан 5 хәреф. Мәкалдә төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Агач авыз, нәрсә тел дип сөйләшәләр бездә. Агач авыз. Бу сүзне кулландык без. Алмаз, сезнең белән сөйләшкән чагында Илшат. Бура. Так, бер хәреф артыграк килеп чыга. Сезнең җавап булган очракта әлегә җавап дөрес түгел, ләкин беренче хәрефе шулай. Балта. Балта тел диләр ала, әлбәттә. Агач авыз, балта тел дигәнне искәргез бардыр.
Балта дигәннән шуннан да бүгенге көндә яхшы балта осталары бармы? Аларны табу кыен түгелме? Алар бар, но алар күп түгел. Күбрәк олы кешеләр инде. Менә яшьләр агач эшенә бармыйлар, балта эшенә бармыйлар. Менә эштә без еш кына шуны эшли, менә эш бар, эшәргә кеше җитешеп бетми. Нишләп шулай икән менә Алмаз? Балта эшенә нишләп тартылмыйлар икән? Яшьләр инде теге ничектер җиңеллекне эзлиләр, теге менә күбрәк компьютердан ничектер теге менә удаленно, теге менә менә шуңа тарталар. Читтән торып эшләү шулай бит. Бу бит инде кулга тотып эшләргә кирәк балта. Кулга тотып эшләргә теге физик эш. Физик эш. Менә акчасын да менә күп түләсәң дә барыбер менә кеше менә күбрәк теге ялкалана дип әйтеп тә булмый инде. Менә күбрәк менә физик булмаган эшкә тартылалар инде. Күбрәк авыллардан киләләр инде. Авыллардан килеп шәһәрдә торучылар да бар, килеп эшләүчеләр да бар инде. Үзенә күрә бик теге борынгы һөнәр дип әйтик инде. Бу һөнәр югалмасын иде. Алга таба да бу һөнәр белән шөгыльләнүчеләр күп булсын иде. Балта осталары туып торсын иде дип телик әле. Шулай бит, шулай. Яхшы. Сураттагы сорау сулдан 16-нчы сан 5 хәреф. Мәхәббәт гәүдәле ир-атны менә шушы сүз белән чагыштыралар инде. Менә теге зур гәүдәле, мәхәббәт гәүдәле шундый таза ирләрне менә теге менә шушы белән чагыштыралар. Бу сүз идәнне, түшәмне күтәреп тору өчен очлары ике як стенага яки нигезгә беркетелгән агач дип әйтергә кирәк инде. Түшәмне менә тутып тора бит әле. Ике як стенага без аны утыртып куябыз. Өрлек дибез Алмаз, җавап бирегез. Ата кеше йортның матчасы, ана өрлеге, балалар стенасы дигән мәкаль дә бар хәтта җегетләр. Өрлек дигән сүз ди, Алмаз, җавап бирегез. Алмаз, менә Илшат дус белән сөйләшкән идек инде без йорт салу буенча. Син үзең ничек йортлар салып өлгердеңме әле? Мин үзем салган агач йортта торам. Малай бар. Агачлар утырткан. Ел саен без бик күп итеп утыртабыз инде. Агачны кисүгенә түгел, без бит инде агач йортлар гына, агач мунчалардан салабыз. Менә шуңа күрә без ел саен, елга язын, көзен арша лесничийлары белән сөйләшеп, бергәләп агачлар утыртабыз инде. Клиентлар да безнең белән бергә барып утырталар инде, булышалар менә. Ел саен шундый матур итеп өмә ясап утыртабыз инде без менә. Соңгы тапкыр без 2000 агач утырттык. 2000 нарат агач утырттык. Бурычны кире түлибез инде. Алган агачлар урынына киредән яңа агачлар утыртабыз. Шуннан да бер агач кисәсең икән, онны утыртып куй инде син. Шул чиракта гына безнең табигый запасыбыз сакланачак, ул тагын да баешак. Балаларга да ишү тизергә булса агачлар дигәнә түгел. Игелекле эшләр белән шөгыльләнәсез икән җегетләр, кызлар дип әйтик инде, алга таба да бу эшегездән туктамагыз. Ярыймы? Алга таба да мәхәббәт агачлар үсеп торсын. Амин. Алга барык җегетләр, кызлар, сулдан 10-нчы сан 5 хәреф. Бу табышмак элеккеге чорга карый. Һәммә татар өендә бар. Ләкин үзе дөньяда бер генә. Нәрсә икән ул? Бу җиһаз миштә урнашкан, миш. Миш бит инде ул йортны җылыту һәм әлбәттә азык әзерләү өчен дә кулланыла. Шулай бит? Менә шушы юнәлешкә кирип китеп карыйк без. Әйткәремчә, бу җиһаз миштә таган дигәндәй бер бар инде. Таган безнең татар телендә таган сүзе атынгычка әйтәләр менә, атынып уйный торган. Бездә икенче тел әйтә. Таган. Әти табак куя торган урын таган диләр түгелме син? Юк, менә табаны куялар, ләкин миштә бит әле табаны куя торган урын була һәм махсус шушы җиһаз өчен калдырылган урыны була. Шушы җиһаз утыра инде анда хайран ничә? Казан. Әлбәттә, Казан. Агач йортлар салына. Аңлашыла. Миш чыгармый торганнардыр инде хәзер. Бар чыгаручылар да мичне. Бармы? Бар. Кемнәрнең мөмкинлекләре бар, алар салалар. Потому что ул андый мишләр салу хәзер бик теге арзан нәрсә түгел. Кемнәргә ну салып куялар. Сирәк баса да бар, шундый кешеләр эшләр, менә авылны кышыкли миш салдыралар, шунда теге кыймаклар пешерергә. Да. Менә бит, нәкъ элеккечә, шулай бит. Утын ягып,
шушы күмерендә бәлешен, үч пишмагын, куймагын пешереп, шын итеп татарча яшәргән дисәпләр. Нәкъ шулай. Яхшы җегетләр, яхшы. Әле Миләүшә, менә инде җавабын син яңгыраттың Казан дип, име? Син инде үзең әйттең бит, мин Башкортстаннан килдем, Казан шәһәренә гашыйк идем дип. Әллә мин әйтәм, менә бүген башваткыч тапшыруына килдең бит инде. Казан шәһәрендә син. Мин әйтәм, берәр иҗади, берәр бүләк мазар әзерләп алып килмәдеңме андый? Алып килдем. Түзүче булу арасында минем җырчы буласы да теләгем бар иде. Шулаймыни? Шулай. Шуңа мин җырларга да бик гашык. Сезгә бер җыр алып килдем кичтәнешкә бүлеккә. Без аны рәхәтләнеп тыңларбыз, мөхтәрәм тамашачылар белән. Миләүшә мәйданыбызга рәхмәт итегез әле. Ayның сары нурларын Бүләк итимме язаларының сандугачлы талларын Иртән сызылып атучы җәйге алсу таңынарын Бүләк итимме язаларының сандугачлы талларын Иртән сызылып атучы җәйге алсу Миләүшә Зайнуллина һәм бездә әлбәттә үзенә бер бал бүләк итәбез. Егетләр, кызлар, тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 15-нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Нәрсә капчыкта ятмый диләр. Миләүшә тимәгә беренчерәк басты. Без диләр әлбәттә, без капчыкта ятмый диләр. Уста коралы белән мактаныр диләр. Миләүшә, сез бит проектлаучы. Ул сызым сызу эше малай бөтен кешегә дә бирелмәй бит әле ул. Бу сәләт, чөнки минем әтием, бабам, алар менә шул сызу, төшерү эшләренә бик хирыс булганнар. Әйе. Бабам минем мәктәптә черчение, рисование, труд дәресләре алып барган һәм аның Башкортстанның атказанган укытучысы исеме дә бар шул черчение өлкәсендә. Шуннан килә дип уйлыйм, чөнки минем электән бәләкәй чактан ук ярату бар менә шул черчение дәресләренә, геометрия дәресенә мәктәптә укыганда, рәсем төшерергә дә мин яратам бик. Электән килгән мәхәббәт дип әйтим инде бу һөнәргә. Әле менә минем уйлавымча бар Миләүшәнең укытучыга укыганлыгы бар, ярдәм итә. Чөнки менә минем түземлегем җитми. Менә кеше килә, рәсемдәге ясарга схемасы, мин сразу шыпырткама Миләүшәгә әтеп куям. Менә Миләүшә специалист. Эшәргә кирәк булса, мин эшләйм. Менә теге сызым сызу, түземлек җитми. Миләүшә теге тыңлап, җайлап, итеп, менә шуннан да Миләүшә менә теге халык белән эшләү барыбер да җиңелләрдән түгелдер, име? Барыбер да бит инде тегесе текеләй кирәк, монысы булай кирәк, юк, монысын үзгәртәбез, монысын сызабыз, монысын бозабыз дип. Барыбер да успокоительнар тыгып куйган инде монда. Төрле чак була, төрле кеше була, ул кеше белән эшләү гомумән иң авырыдыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә инде булай уйлап карасаң, менә мин бит инде рәсем төшерүдә генә түгел, аларга аңлатам, барсын да сөйлим, энәсеннән
жибене хәтле дигән кебек. Шуңа күрә менә шушы барсы бергә итеп әйткәндә сызым сызу мия иң шаганы. Шушылар арасыннан сызым сызу иң җиңеле. Алмаз әйтмешли, укытучылыкка уку минем бик ярдәм итә үземнең эштә. Чөнки ул менә кешеләр белән эшләргә дә. Шулай ук мин бит әле безгә килгән яңа эшчеләрне өйрәтәм тагын. Алар миңа күп тапкыр әйткәннәре бар. Сез шулай яхшы аңлатасыз, сез укытучы булырга тиеш дип. Мин әйтәм, мин тиеш булганмын да, менә монда сезне укытам. Шулай. Яңа проектлар белән, яңа клиентлар белән, яңа үйләр калкып торсын безнең Татарстаныбызда. Алга барып өстән аска 7нче сан 6 хәреф татарчасы кирәк булыр. Кеше күзләре белән нурлы, тәрәзә нәрсә белән нурлы? Йөзлек дип атала. Җавабын Алмаз burada. Бүгенге көндә дә менә бу тәрәзә йөзлекләре ясаучылар бармы әле матур итеп. Элек менә безнең авылларда бар иде. Теге күгәрчен рәсемнәре төшереп, үзенә күрә чәчәк рәсемнәре төшереп. Андый кешеләр бар, кешеләрдән тыш хәзер станокларда эшләр, теге ЧПУ станокларында бик матур итеп эшләр. Но бар менә оста кешеләр дә бар инде. Безнең татар халкы, татар милләте дип әйтергә кирәк инде, матурлыкны гомер-гомергә сөйгән. Шуңа күрә безнең татар йортлары гомергә балкып торган, ерактан күренеп торган бит инде. Менә бу эшне дәвам итәсез, Миләүшә? Күптән түгел безнең клиентлар арасында да шундый клиент булды. Тәрәзәнең кәчәкләрен шундый фигуралы итеп, матур итеп ясарга мөмкинме дип инде килгән иде сорап. Ният белән әйе. Һәм без әйе дип әйттек инде, аңа матур проектлар ясап бирдек һәм әле аның белән эшлибез. Әйе, менә тамашачылар арасында бардыр йөзлек нәрсә буласың ул дип, теге без аңлатып китик, йөзлек ул наличник була шулай бит. Әйе, тәрәзә йөзлекләре, матур йөзлекләр белән әйткәнемчә менә клиентлар матурлыкка кызыга икән, матурлыкны күрә белә икән, бу инде безнең күңелебезнең матурлыгын да күрсәтә дигән сүз, шулай бит. Рәхмәт сезгә. Алга барып чираттагы сорау Сулданунга 18нче сан 5 хәреф. Мәкаль әйтем. Бер сүзе төшеп калган. Bir тиен акча белән нәрсә салып булмый диләр. Гадәттә бит инде татар халкы нишли безнең? Йорт салып куя икән, йорт янәшәсенә мунча. Илшат беренче тимәгә басты. Илшат, әфәнде, Мунча. Мунча әлбәттә. Татар гомергә мунчаны сөйгән мунча яраткан бер бар. Үзегезгә. Мунчаның бүрәнәләре тиз шири дип әйткәннәрен ишеткәнем бар. Кемнекедер шири. Бәлки аның агач сортыннан торадыр. Бәлки аны берәр ничек эшкәртү кирәктер. Хәтта минем менә каядыр ишеткәнем бар. Теге ширмәсен өчен ничектер суга батырып торырга кирәк дип шунда агачны күпмедер. Монсы минем теге ишеткәннәрдән генә. Дөрес әйткәндә, менә мунча ширмәсен өчен анда яхшы вентиляция булырга тиеш. Аха. Менә вентиляция. Һава алышыну. Һава алышы. Менә һава алышы булса, мунчамы име булса, менә һәм мунча турында әйткәндә инде бер нәрсә булмаган, бер нәрсә ширми. Менә иң беренчесе шунысы. Менә. Әгәр һава алышы булмаса, әллә нинди теге составлар белән дә эшкәртсәк тә ул барыбер чириячәк. Кәтәләрсә эшләнә. Менә бит элек авыл мунчаларына бит инде теге арзак шыдаганнар, теге ширмәгенә ни өчен? Чөнки зур мишләр булганнар. Аны бит инде бер көнне ягасың, атна буе ул жылытып тора, киптереп тора. Хәзерге мунчаларда бит мишне теге утыны тага барасың, кәрә барасың, теге тапимоси дигәндә инде. Алар утын янып беткәч, шул ук суына башлыйлар. Шуңа күрә ул мишләр кибергә өлгермиләр. Шуңа күрә анда менә су һава алышы ясарга кирәк, вентиляция булырга тиеш инде. Менә мөхтәрәм тамашачылар, кемнәр белми, моны әлбәттә кулланышкаларга кирәк. Яхшы һава алышыны булса, агачлар, агачтан салган йортлар, мунчалар әле гомергә җитәчәк дигән сүз. Безнең современный мунчаларда инде күбесе җирдә теге җылы идән системасы кулланыла. Шуңа күрә инде монда Çelemiyol kibip һәр проблема юк, проблема уже кибеп тора. Да, бик сирә җирдә харышында шул идәнсез җылы идәнсез ясыйлар инде. В основном һәр вакыт җылы идән. И бик, кстати, серләре кеше рәхәт кәтартмай инде барыбер. Элек бит инде мунчада тизне җуындың да ялдан чыгып дәванның 5 метренә басып дә трусины киясендә җигрәдер инде диген. Хәзер бит инде алай түгел. Рәхәтләнеп чыгасың, мунча ялдына теге шәй, балан ашап теге рәхәтләнеп. Бүтән уңайлыклар бар. Яра җегетләр, тагын бер генә сорау. Менә өйне нараттан салсаң әйбәт дидек. Мунчага. Мунчага наратта юкадан да салалар. Юкадан да салалар. Ләкин аны түшәмен, ләүкәсен инде юкадан салалар.
Юк ағашынан шилер. Бурасының араттан, түшәмен өләкәсін юкәдән. Сағызы болмастан енді, сағызға ябышмастан, сағыз істен ағып түшместен, наратта битінен бар, бұтатлары бар, анда сағызлар боларың, сағызтама, шының білен. Бүтін нишкәліктері бар екен, шаңқыра нишкәліктерін біліп ішләсәң, бір деген... Юкәнің плотность аның тығызлығы, аның бүтәнтірілірек, шуңа көрі ол бік пішірмей отырғаннан сын істіне. Осы да бар аны. Мінә бит, сірін білмеушілерге біліп қалығыз мұхтарам тамашашылар. Бүгін бізде түзушілер. Егеттер қыздар, қайраңғына, қызуғына барабыз. Шуларада біз енді башватқышымыздың яртысын шешіп тәлгірген біз. Біраз ғана тұқталыш ясық та, қайсы ойыншының әліге көпні бал жығанын иғлан етіп қоймады. 3 бал иясы Илшат Сибғатуллин. Һәм әліге 4 бал иелері Миләүшә Зайнуллина һәм Алмас Ғалауәддинов. Икенші яртысына таба қозғалабыз. Ойын давам ете. Шираттағы сұрау үстен асқа 13-ші сан 4 хәрефтен тұрған сөз. Бинада йөрү үшін түшәме. Илшат? Иден? Иден, әлбәттә. Жауап дұрыс. Бір бал. Хәзер көбісі илерде де, мұншаларда да жылы иден системасы қоллана. Шуңа көрә енді андай вақытта кемдер уже бетонный иден ясап қойды, әстіне плитканы жайып, иден жылы алайда шілерінде. Кемдер енді, мен өзімде көбірек нейраттан ағач иден болған енді мұншада да, допустим. Жылы иден болса да, плитканы астап, бары әстіне ағач. Ағачқа басасың, уже аяққа да рахат. Анан соң бет әлі ит тұрында сөйлешкенде, ағаш иден ол беттегі қотырақ бассаң, вибрацияны дірілтей, кіші бет андыйны яратмай. Кейбәді ярықлар келіп сөға, аннан соң кері еушіләне таған қысыла. Бар-бар әттіге тірі организм шынан, ағаш бір түрлі өз тұрмышы білән яши деп әйтірі керегінде. Әндейінде ағашыны қоланырға міні иде, яки мұншада? Нараттан ясайбыз енді. Менә мұншада енді, юкә бола енді, юкә настил, настиллардан азап көріға можны енді юкәден. Яры яқшы егітлер, мінә білмәгәніңні білділер, білмәгәніңні шушы тапшырда біліп қайтып кетесің енді. Иттігі алға таба, солдан онға 16-шы сан, 3 хәреф, үйнің аслы үслі тұрған бөлімнәрі. Аслы үслі. Qat әлбәттә. Birinci qat, ikinci qat, üçüncü qat деп сөйләшәбез. Җавап дөрес, Алмаз бал сезнеке. Ағаштан qaтлы йортлар төзисезме? Әлбәттә, төзибез. Өстенлекне күбрәк хәзер бер катлы йортларга бирәләр. Нишләп була икән? Бір қатлы йортлар, олар шағыштырғанда 2 қатлы білән, олар қибатырақ та шыға 1 квадратур болса енді. Жайлырақ не үшін, көбісі әйтем, кімдер 2 қатлы йортта ешеп қараған, 2-ші қатына біз аның мін дейбізді дейлер. Менің міне өзімнің де туғанларым Уфадағы 2 қатлы үй түзегенлер еді башта. Шуннан ауыр деп йөрергә 2-нче катка менеп бәләкәй балалар белән телефонын алып калса да киттек телефонга тузасы балаларга кызык балаларга. Минем үземдә 2 катлы 2-нче катына менгән дә юк. Берәр шулайма салып куюын куясың, берәр вакыт кирәк булыр әле дип менгән дә юк. Бер катлы булса, йөреп торасың бер яктан 2-нче якка. Тенденция дип әйтәбез инде. Сине сагана теге кунаклар килеп теге менә абый килсә, әниләр килсә, кунып китәләр дип. Хәзер юк анды. Килделәр. Кунак булдылар. Кунак булдылар, киттеләр. Хәзер алай юк. Хәзер заманасы башка шул, димме? Бик рәхмәт кызлар. Нинди йортта яшәсәгез дә, нинди йортта яшәсәк тә бәрәкәтле булсын, матур яшәргә насыйп булсын, куанычын күреп яшәргә насыйп булсын бу йортларны. Алга барып, өстән аска 8-нче сан 6 хәреф. Идән итеп тезеп җәйгән такталар. Бу очракта без йорттан бераз читкә китәбез инде. Мал абзарына чыккач, менә мал абзарында шул нәрсәләр эшләргән алыштырып алырга кирәк булыр. Мөгаен дип Алмаз сайгак диләр. Сергеш дигәч менә искә төште. Ширегә дигәннәр. Дәвәт игелә әйтәдер менә сайгаклар ширегә. Вакытында алыштырып куярга кирәк дип. Шираттагы сорау сулдан уңга 11-нче сан 5 хәреф. Якут телендә урман дигәнне аңлата бу. Илшат әфәнде? Тайга. Тайга. Җавабыгыз дөрес, әлбәттә. Бал сезнеке.
йорт салу өчен кайсы җирлектә, нинди җирлектә үскән агач әйбәтрәк була? Сазлыкта үскән агачлар була бит инде, коры җирлектә. Хәзерге вакытта агачны кайда үскәне ул бик мөһим түгел. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки барыбер менә Арша районынан алганмы ул агачмы, бере Маридан кайткан агачмы, Кировтан кайткан агачмы, аны барыбер ике як атында шыматып, бер нәрсә белән бу еллар саклыйлар. Эшкәртәләр. Эшкәртәләр. Шуңа күрә аның кайда үскәне бик мөһим түгел. Менә элек әйтәләр бит инде, северный яклардан тегене кая менә теге начара үсә, плотный сәбәтрәк дип. Ну, әзрәк аермасы бар, ләкин менә глобаль рәвештә алганда ул мөһим түгел барыбер. Яхшы, менә сез әйттегез теге эшкәртәләр дип, барыбер да бар ягында дип, нәрсәләр белән эшкәртәләр? Экологик яктан зыян китерми торган майлар белән, менә без кулланган майлар аның составында су, балавыз ие, җитен мае, менә шундый состав. Табигый материаллардан эшләнгән краска түгел, майлар белән эшкәртә. Майлар белән. Менә шушы эшкәрткәннән соң агач сулый торган буламы соң? Сулый. Димәк, агач сулый, агач исе килеп тора. Менә минем үземнең өйдә шулай. Бер көн Иге кайтмый торсаң, ачышка менә норрат исе теге сразу бәрелән. Алма, бу исне иснәргә башваткыч тапшыруның иҗат төркеме белән сиңа бер кунакка килеп киттем. Самавырларны куеп торырсың җаным. Егетләр, кызлар, игътибарлы булыгыз. Мин игълан иткән авыр сорауга килеп җиттек сезнең белән. Авыр сорауга җавап тапкан уенчыга мин әйткәнемчә 2 балл тапшырам дидем. Өстән аска 9-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Бу сүз тарихи әсәрләрдә, борынгы җырларда очрый, хәзергә кулланылышта булмаска да мөмкин дип әйтергә кирәк, ләкин шулай да ишеткән булырга мөмкин сүз. Балта белән ярган такта. Пышкысыз ярган инде. Пышкысыз. Гадәттә бит инде яралар. Әйтеп карыйм әле, энәлек түгелме? Юк. Сез элмәлек дип әйтмәкче буласыз. Энәлек диләр бездә. Юк, энәлек. Бәлки. Әйткәнемчә, бер татар халык җырында да ишетергә мөмкин бу сүзне. Эй түбәсе, менә шушыла давыл чыкса, җил аша дип. Эй түбәсе. Теге яңгырашы буенча саранча сүзенә ошаган ул шул чак. Дарача. Нык якын килдең. Алмаз! Дранча. 2 балл әлбәттә. 2 балл. Үй түбәсе дранчала, давыл чыкса, җил аша дип җырлана татар халык җырларында. Егетләр, Безнең шундый дранча белән түбә ясаган бармы күптән түгел. 1-2 ел, әйе. Алга барыйк, сулдан уңга 17-нче сан, 3 хәреф, татар халык мәкале, бер сүз җитми. Хезмәтнең тире менә шушындый булса да, җимеше татлы. Миләүшә? Әше. Ашы, әйе, ашы булса да, җимеше татлы. Миләүшә була. Менә эшләгәндә авыр булса да, теге йорты әзер булгач бит инде бөтенләй башка төрле хисләр кичерә торгансыздыр. Әйе, дөрес. Менә проектны башлаганда бердә барып чыга башлаган төсле түгел ие. Куркыта кайбер чакта. Менә мин беренче вакытларда әле ул зуррак йортлар булса, куркам инде, берәр нәрсәсе дөрес булмаса дип инде. Шул күпмедер вакыт ул бит узак эшләнә. Әле аның проектын күпмедер 1, 2, 3, 4 ярты ел проект белән эшләргә мөмкинсең. Эшли башлаганнан соң тагын 1 ел үтергә мөмкин. Аннан соң карап торасың да бу йортка. Бу бит минем проектым дип. Һәм иҗат җимешем, әзрәк мактанып китсәм мөмкинме? Минем иҗат җимешем дигәннән бер проект бар бездә. Аның исеме дә Миләүшә дип атала. Ул менә шул хәзерге заманда менә элеккечә билеккә генә мунчалар төзү түгел, күбрәк йорт мунча төзү күбәйде. Ял итә торган бүлмәләр инде. Күбрәк менә яшьләр җир сатып алалар. Аларның җирендә әле бер нәрсә дә юк. Беренче итеп килеп, кунып, йоклап, ял итеп китер өчен алар мунча киреп, алар инде үй төзегәнче, шундый кунак йорты кебегрәк мунча йорт төзиләр. Һәм менә минем бер шундый проектым бар, ул безнең хәзер 12 тапкыр төзелгән.
ул теге бүрәнәдән, брустан, төрле материалдан 12 тапкыр төзелгән. Һәрберсенә аның ниндидер үзенчәлекләре бар инде. Проект төптән проект шул беренче мин төшергән проект буенча инде. Һәм ул минем өчен казаныш дип әйтәсем килә. Шулай булмыйчы. Без аны менә бер 5-6 тапкыр салдык та, икесе сырый менә теге проект, менә теге ничегәле и ничектер мәшә Миләүшәнекеме? Миләүшәнеке мин шулай теге сөйләшә торгач, шул проектны исем Миләүшә проекты дип. Хәзер инде бөтен кеше шул Миләүшә проекты дип әйтә инде аны. Әйе, чыннан да шулай. Менә бөтен теге проектның гына түгел, һәр нәрсәнең исеме бар бит, әйме? Менә проектның исеме Миләүшә, сезнең исемнәрегез бар. Без менә җырлар җырлыйбыз, җырларның исемнәре бар. Хәтта Миләүшә дигән җыр бар. Кайын белән бас нәрсә дип җырлана. Шулай димме? Әле менә шушында берәр җыр тыңлыйсы килә инде хәзер, Берәр җыр тыңлыйсы килә инде. Бер җыр бар. Акапелла музыкасыз гына. Хәтта. Да, хәтта. Акапелла да шул мотлысыз белән әйтәләр бит хәзер. Олайса тыңлыйк әле, игътибар белән. Рәхимет. Бу җырны инде минем әтиәнемнәр как раз быел 51 ел булды инде өйләнешкәннәрне. Туйда җырлаган җырлары бу. Бирәнгә җыр. Таһир Якупов җырлаган. Шуны яңгыратып үт. Тырышып карыйм хәзер. Әйдә, рәхимет. Балыннарда сине уйлап йөрим. Балыннарда сагышын тала. Сайрый былбыл моңланмаска куша, күңелем сиңа гына ынтыла. Шәшәк җыеп, шәшәк тотып, мин килермен каршыңа. Хыялыңда йөргән мин ул, бердән бер тиң яр сиңа. Шәшәк җыеп, шәшәк тотып, мин килермен каршыңа. Хыялыңда йөргән мин ул, бердән бер тиң яр сиңа. Афәрин! Ишатов бик рәхмәт. Җырны акапелла гына җырлый белү үзе бер осталык бит әле ул. Аны музыкага кушылып кемдә җырлый? Менә син шулай музыкасыз җырлап кара. Шуңа күрә Ишатов сиңа бер бал әлбәттә. Егетләр, кызлар, алга барабыз. Чираттагы сорау сулдан уңга 12нче сан 5 хәреф. Тагын ничек әйтеп була бу сүзне? Иске, тузган, сәләмә. Тагын бер сүзе бар шунда. Ишат, Алама? Алама диләр аны. Җавабы дөрес. Бу балны тапшырабыз. Юкагын әйтмиләр бит инде. Искегә кызыкма, исен китәр диләр име, исе чыгар диләр. Барыбер да сез яңаны күбрәк салу белән шөгыльләнәсез. Бармы менә төзәтеп булмас микән, яңартып булмас микән дип килүчеләр. Яки сез аның белән шөгыльләнүсезме анда эшләр белән? Бар, бик күп. Хәтта бар анда. Андыйлар Ишат ярата инде. Ярата тигел приходит. Бар шундыйлар ясап, кемнәрдер ясап китәләр. Анасы хуҗа башын кашып кала инде, нишләргә дальше миңа ди. Бушлар киләләр дә инде. Булышыгыз инде, зинһар өчен менә шундый хәл, барып карыйбыз. Дөрестән дә күп нәрсә дөрес ясалман була. Нәрсәнедер уже кирдән ясарга кирәк була. Ну, нәрсәнедер просто төзәтергә инде. Менә шундый очраклар булган инде күбрәк. Андыйга тотынасы килми торгандыр. Яңадан үзеңчә. Килми дә инде, килми дә. Но бит инде кешене бит инде килгән, ул бит инде уже можно сказать, соңгы инстанция буларак килгән безгә. Ул Абдыраган уже нишләргә белми. Килгән дә кеше ул булышыгыз дир, түлим дир, булышыгыз дир. Нишләргә инде? Шулай кая барасың? Шулай бит име. Барыйк алга, өстән аска 14нче сан, 4 хәреф. Тагын бер табышмага әйтермен сезгә. Җавабы кирәк булыр. Киттем дип китә. Тик үзе кире килә. Миләүшә? Ишек. Әйе, җавабы дөрес. Бал сезнеке. Аюның гел үзенә тарта торган гадәте бар димен ишекне. Шуңа күрә ишекне мөмкин кадәр ишеккә ачыла торган итеп ясыйлар диме, бармы аның бер кагыйдәсе бар. Янгын куркынычсызлыгы ягыннан караганда мунчалардан әгәр дә кешегә кыен булса инде, чыгып китергә тиеш, ишек ачылырга тиеш, чыга торган якка. Этеп чыгып китерлек булырга тиеш инде ишекләр. Чираттагы сорау сулдан уңга 19нчы сан 5 хәреф. Бүрәнәне буйга телеп ясалган тигез, яссы һәм узынча агач кисәкләре Миләүшә. Такта. Такта дип атала. Җавабы дөрес.
тақталарын да хан индиләргенә яхшылап әйтимә. Төрле размерга, төрле нишкәлеккә, төрле калынлыкка дип әйтергә кирәк. Гомумән материаллар җитәрлек? Аллаһка шөкер. Җитәрлек. Менә тақта дигәндә бер булган хәлне сөйләп китмәкче идем. Эшләмәгән кеше ялгышмыйлар диye бит. Менә беренче йортларына салганда, ул вакытта проект ясау юк иде инде, Миләүшә ул вакытта юк иде. Безнең белән шулай итеп хуҗа белән утырып та дәфтәр битенә сызыклар буенча, шакмаклар буенча ясый башладык инде. Ну, үзенчә проект инде. Бу шакмакта ял итеп бүлмәсе, бу шакмакта юыну бүлмәсе, монда тагын нәрсәләр инде. Менә теге кухня булсын инде. И менә юыну бүлмәсенә проект буенча, шакмак буенча инде 90 см калырга тиеш иде. Все, ине сала башладык, стеналарын куйдык, бүлмәләрен куйдык. И юыну бүлмәсенә 90 см каласы урынга 60 см калган. Ничә балай? Башны кошып башлап ничек шулай калган икән. Оказывается, стена калынлыгын ушамаганбыз. Бу стенасы 15 см, бу стенасы 15 см. Менә 90 см-дан 30 см киселде дә алды. Бергә утырып килдек инде. Менә әле һаман да ничә бик күп еллар узды инде, һаман аралашып торабыз. Иң мөһиме барыбер түзеп чыкканнар 60 см булса да. Һәм юаннарлар шунда. Егетләр, кызлар, сез каршы булмасагыз, олмазга бер бал бирик. Бирик. Әйдә, рәхмәт. Барабыз алга, сулдан уңга 21-нче сан, 7 хәреф. Бу әйтем бер сүз кирәк булыр. Балта шапканда нәрсәсе шәшерәми калмый ди. Ишат? Йомычка. Йомычка, әлбәттә, җавап дөрес. Бала чакта йомычка кызып уйнаган чакларыгыз хәтердәме, гөрләвекләрдә? Яки сез инде теге синтезаторлар хат ясарлар булган. Синтезаторлар да агызда инде. Йомычкалар гына агызмагансыздыр инде. Ул инде безгә гади авыл малайларына йомычка. Юк, кимәләр ясыйды, агачтан ясыйды. Кайын тузыннан. Хәтта. Юк, без кимәләр ясап теге менә яз көнен ташу вакытында шул кимәләргә утырып китәдерик. Хәтта. Бу зур кимәләр ясарлык булгач инде бу шул вакыттан ук проектлар белән эшли башларга кирәк дигән фикер булган инде, зур объектларга тотынырга кирәк дигән. Карагыз әле, егетләр, кызлар, менә уйный идек дип сөйләшәбез, йомычка турында сүз чыккач инде коллективта ял итү мизгелләре ничек куелган диге, табигатькә чыгып, шундый ял базаларына барып дигәндә коллектив ничегрәк? Хуҗагыз әйбәтме? Февраль айында билгеләп үтәбез, без компаниябызның туган көнен бардык. Ял итү базасы дип инде без аны шунда гаиләләр белән бардык. Гаилә бәйрәме ясадык инде да. Шуннан да коллектив үзе бер гаилә бит инде. Матур тату гаилә булып эшләсә. Төрле урамда уеннар белән, эшкә керәч уеннар белән, төрле уеннар уйнап, бик күңелле шунда вакыт уздырдык. Шулай ук без менә төзүчеләр көненә дә август айында була бит инде ул барган бар табигатькә, шулай ук гаиләләр белән пловлар пешереп, матур итеп, балыклар тотып, су буенда үткәргән. Аның өчен барсы өчен дә Алмазга зур рәхмәтлебез. Алмаз безнең җитәкчебез. Шулай менә? Әйе. Монда бит Алмаз шунда. Алмаз барсында оештыра. Эшне эшли дә белергә кирәк, арасында ялын да белергә кирәк. Менә шулай эш корылган очракта гына чын мәгънәсендә коллективны бер кулда тотырга була торгандыр алмашлап бит име. Коллективың шәп, җегетләре, кызларың бер дигән, матур итеп алга таба да эшләргә насыйп булсын үзегезгә. Рәхмәт. Кызлар, егетләр, инде менә шулай аралаша сөйләшә торгач, без башваткычыбызның ахыргы соравына да килеп җиткәнбез. Димәк, ахыргы сорау үстән аска 20-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кайсыгыз җавабын белер икән? Йорт җире булмаган кешегә каккан нәрсәң дә юк бит синең, диләр. Менә бер нәрсәсе дә булмаган кешегә Казык. Мин дә беләдер. Казыгың да юк диләр. Миләүшә, җитезрәк булды җегетләр. Җавап дөрес, Миләүшә. Казык. Башваткычның һәрбер соравына җавап табылды. Димәк, кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итәр вакыт. 8 бал ияләре Илшат Сибгатуллин һәм Миләүшә Зайнуллина. Уеныбызның җиңүчесе 9 бал иясе Алмаз Галәветдинов. Башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре, шуңа күрәсендә бүләк киштәсеннән чакырам. Җегетләр, каршы килмәсәгез, Миләүшәне чакырып алыйк беренчеләрдән булып. Миләүшә, рәхим итегез.
Оттырып жіберейік, нешенші санасында ненде бөлек сөзнеке болар. Охо! Шарымыз мініп кетті қамыл келіп түші 4-ші санға. Татарстан Ямаға Сәртелері компаниясы һәм башватқыш тапшыру исеменнән шушы бүләк сезнең қолларға кабул итеп алыгыз. Зур рәхмәт. Сәламнарымны әйтәсем килә Башкортстан тарафларына, әтиме, әниме, барлык туганнарыма, Салават, Уфа, Тольятти, Октябрьский шәһәрендә яшәүче туганнарым, якыннарым, дусларым, Әлмәт шәһәренә дә сәламнарым. Зур рәхмәт. Ишат дус, рәхимет янәшемә, сиңа дигән бүләкне дә әйдәле эзләп табыйк менә шушы шар ярдәмендә. Икенче сан. Кабул итеп ал әле, яме. Икенче номерлы сан астында бу бүләк синеке. Рәхмәт сиңа. Сәламнарымны җиткезеп аласым килә. Әти-әниемә, хатыныма, балаларыма, туганнарыма, дусларыма, Кечеченне авылы халкына, Биектау халкына һәм мәхәлләбез мөселманнарына сәлам. Алмаз дус, рәхимет янәшемә. Хәтерләсәң, сиңа кунакка килербез дигән идек. Без кунакка килгәндә менә шушы чәйнеккә шишмә суларыңны тутырып, самавырны куеп җибәрерсең. Рәхмәт. Рәхмәт үзеңә, уеныбызның җиңүчесе Алмаз дус. Уенның кагыйдәләре буенча сиңа супер уен тәкъдим итәргә тиеш мин. Бөтен шыклары инде телевизордан. Әйдә. Уен. Ләкин игә кайтып хатынга күренәсе бар. Бар. Ник буш кул кайттыңмы син бүген дигән? Машина бар, самавыр юк. Машина бар, самавыр юк дип. Шуңа күрә мин самавыр белән булганга шөкер итеп торам инде. Ярар, димәк супер уеннан баш тартасыз. Әйе, баш тартам. Ихтыярың Алмаз, бүләк синеке, уенның җиңүчесе син, 5-1 дә алкышлар белән котлыйк Алмаз дусны бүгенге җиңү белән. Сәлам әйтәсе килә иң беренче әтиемә, әниемә, гаиләмә, хатыныма, балаларыма, мине белгән барчагызга, барча кешегә и безгә ышанып килгән клиентларыбызга бик зур сәлам әйтәсем килә. Менә шу. Бик рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруда кунакта төзүчеләр булдылар. Сез салган йортлар нык һәм җылы булсыннар, кешеләрне куандырып һәм сөендереп яшәгез. Киләсе башваткыч уенында очрашканчага кадәр сау булышабыз.